Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Бабайга 85. Бүген республикабызның беренче президенты юбилейын каршылый. Животноводство и все это стратегически важная продукция. Терлекчелекне саклап калу өчен нишләргә? Хәзерге вакытта җинаятьче кузгатылып тикшерү бара. Кыргылдарлар йокламый, әлмәтләр алдана бирә. Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләячәкбез. Бүген Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәрип улы Шәймиевның туган көне. Аңа бүген 85 яшь тулды. Татарстанлылар әлеге олпат шәхесне яратып бабай дип йөртә. Бу көннәрдә һәркем республиканың гына түгел, тирә-як регионнарында яшәүче милләттәшләребезнең үсешенә дә зур өлеш керткән Минтимер аганы олы гомер бәйрәме белән тәбрикләп, аңа бәйле хатирәләре белән уртаклаша. Татарстанның беренче президенты Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиевның бөтен эшчәнлеге һәм тормышы туган республикасын үстерүгә багышланган. Республиканы үзгәрешләр чорында җитәкләп, ул иң катлаулы һәм кискен проблемаларны хәл итүгә зирәк акыл белән һәм конструктив якын килүнең үрнәге булды дип котлады аны Россия президенты Владимир Путин. Шәймиевны 85 яше белән котлап, дәүләт башлыгы юбилярның һөнәри сыйфатларын, зирәклеген, игелеклеген һәм гадилеген билгеләп үтте. Төбәкнең социаль-икътисади үсешенә, аның мәдәни, рухи традицияларын саклауга гаять зур өлеш кертеп, сез илебездә чын мәгънәсендә олы абруй казандыгыз диелә котлау телеграммасында. Ә сезнең христиан һәм мөселман һәйкәлләрен торгызуга юнәлтелгән проектларыгыз һич арттырусыз тынычлык һәм татулыкны ныгыту символына әверелде. Минтимер Шәймиевны шулай ук Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Миңнеханов та котлады. Сезгә төпле акыл һәм тиешенчә тәртип белән эш итү, фикер офыкларының киңлеге хас. Уңышларыгызның нигезен һичшиксез сәясәтче буларак көчле ихтыярыгыз, җитәкчелек сәләтегез, фикердәшләрегезне оешкан командага туплый белүегез тәшкил итә. Дипломатлык, аралашу осталыгы һәм кешелеклелек кебек сыйфатларыгыз халыкара эшчәнлекнең нәтиҗәле булуына, Татарстан Республикасының дөньяда танылуына ярдәм итте. Россия татарлары һәм чит илләрдә яшәүче татарлар, илебез һәм бөтен дөнья мөселманнары алдындагы абруегыз, дәүләтебез бердәмлеген һәм куәтен арттыруга хезмәт итә. Минтимер Шәрипович президент булган чорда да әлеге постдан киткәч тә калабызга килгәләп торды. Ул Татарстан нефтчеләр белән бер юнәлештә кулга-кул тотынып эшләү, республика халкына уңайлыклар булдыруны максат иткән уртак проектларга нигез салучы да. Төп темаларга, юллардагы вазгыять бик күп факторларга бәйле. Фаҗигага китергән юл транспорт һәлакәте бигрәк тә аянышлы. ЮХД инспекторлары кешеләрнең нинди сәбәпләр аркасында һәлак булуы турында сөйләделәр. Одной из причин ДТП с тяжкими последствиями является выезд на полосу, предназначенную для встречного движения. Выезд на встречную полосу при совершении обгона – это опасный и рискованный маневр, связанный со значительным превышением скорости, вследствие чего при столкновении транспорта возрастает сила удара. Это приводит к самым тяжким последствиям. Бүген иртән Шаллы Әлмәт трассасында үлем белән тамамланган юл транспорт һәлакәте булган. Барысы да иртәнге сәгать 8-дә Шаллы Зәй Әлмәт автоюлында була. 38 яшьлек Hyundai Solaris шоферы Яр-Чаллы ягыннан Зәйгә бара. Ул КамАЗны уза башлый, тик үз полосасына чыккач та автомобильче идарәсен югалта. Шуннан соң җиңелчә Scania фурасына килеп бәрелә. Ул аңа каршы килгән була. Шуннан соң Hyundai шулай ук каршы юнәлештә хәрәкәт итүче КамАЗ белән бәрелешә. Кеше үлеменә китергән әлеге хәлакәтнең сәбәпләре ачыклана, тикшерү бара. Аңа чаклы ел башыннан хәбәр иткәнебезчә, Әлмәт районы юлларында берничә кешенең гомере өзгән юл транспорт хәлакәтләре теркәлде. Әлеге фаҗигаләрдә тотрыклы булмаган һава шартлары да роль уйнамый калмады. Шуңа күрә Дәүләт автоинспекциясе һава шартларының кискен үзгәрүе алдыннан юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысында юлларга игътибарлы булырга чакыра. Водить транспорт в сложных метеорологических условиях должны руководствоваться не максимально разрешенной скоростью движения, а выбирать такую скорость, которая обеспечивала безопасность складывающей обстановки. Следует воздержаться от опасных маневров, в особенности связанных с выездом на сторону дороги, предназначенной для встречного движения. Необходимо пристегиваться ремнями безопасности и перевозить пассажиров, пристегнутых ремнями безопасности. Перевозить детей в легковом автомобиле на переднем сиденье до 12 лет, а на заднем сиденье до 7 лет с использованием только детских удерживающих устройств. Әлмәт ЮХД бүлеге материаллары буенча Алия Байрамалова яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә яшәүче 31 яшьлек хатын телефон аша автомобиль залогына кредит рәсмиләштергән. Моның өчен ул төрле банкларда 2 кредит ала. Нәтиҗәдә Әлмәтле 583 сум акчасын кыргылдарларга күчергән булып чыга. Тулырак алдагы материалда. Мөрәҗәгать итүче сүзләренә караганда, 13 гыйнварда аңа билгесез ир шалтырата һәм үзен банк куркынычсызлык хезмәткәре дип таныштыра. Ул Әлмәтле исеменә кредит рәсмиләштерелүе турында хәбәр итә. Соңрак хатын-кызга тагын шалтыраталар. Бу юлы шалтыратучы үзен хокук саклау органнары хезмәте дип атый һәм хезмәт таныклыгының номерын күрсәтә.
Ул бу шалтырату турында мәгълүматны бер кемгә дә сөйләмәскә һәм аның барлык күрсәтмәләрен төгәл үтәргә куша. Аферист кызны караклыкка куймас өчен кредит рәсмиләштергә үгетли. Шул рәвешле аның сүзләренчә кредит лимиты бетәчәк. Зыян күрүче шалтыратучыга ышана. Кредитка 412,750 сум ала һәм банкомат аша акчаларны җинаятьче күрсәткән куркынычсыз счетка күчерә. 17 гыйнварда ул аңа янә шалтыратып, аның автомобилен залог итеп кредит алырга омтылуларын белдерә. Зыян күрүче бу юлы да билгесезгә ышана. Банкка бара һәм үзе дә автомобиль залогына кредит ала. Ул бөтен акчаларын билгесез счетка күчерә. Шалтыратучы тиздән исәп-хисап счетларын яңартылачак һәм аның барлык кредитлары ябылачак дип ышандыра. Ләкин икенче көнне кыз аны алдауларын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылды. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы бүлеге матбугат хезмәте материаллары буенча Алия Байрамалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Республикада Татарстанның иң яхшы территориаль иҗтимагый үзидарәсе бәйгесе игълан ителде. Ул 2 этапта үткәреләчәк. Аның кысаларында 2021 ел өчен территориаль иҗтимагый үзидарәләр эше бәяләнә. Гаризалар 17 гыйнвардан 28-нә кадәр Әлмәт шәһәре, Ленин урам 39 йорт, 6 кабинетта яисә экраннарда күрсәтелгән электрон адреска кабул ителә. Белешмәләр өчен телефон 8-919 627 1054. Татарстанда янгын сөндерүчеләр һәм диспетчерларның хезмәт хакы 12 000 сумга артачак. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча баш идарәсе һәм Татарстан Республикасы гадәттән тыш хәлләр министрлыгының уртак йомгаклау коллегиясендә ведомство башлыгы Рафис Хәбибуллин шулай дип белдерде. Тулайым алганда Татарстан бюджетыннан бу максатларга 206 миллион сум акча бүленгән. Барлык янгын сөндерүчеләр һәм коткаручылар исеменнән безнең коллективка ярдәм күрсәткән өчен республика җитәкчелегенә рәхмәт белдерәсем килә, диде Хәбибуллин. Ул коткаручыларның хезмәт хакы артачагын әйтте. Быел аларның эш хакына 5 000 сум өстәләчәк. Республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы мәгълүматларына караганда, республикада барлыгы 1137 тонна терлек азыгы әзерләнгән. Шул исәптән 482 тонна чамасы печән, 1 897 000 тонна сенаж, 1 625 000 тонна силос. Булар барысы да терлек азыгына булган ихтыяҗның 72% каплый. Яңа уңышлыгына санаганда бер баш малга 21,58 центнер азык туры килә. Узган елдан калган запасларны исәпкә алганда бер баш малга 28,3 центнер азык туры килә. Ул чакта план 94%ка үтәлә. Шулай да узган елдагы кырлык хуҗалыкларга кайышны бераз буып, айрата тырышып эшләү бурычын куя. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Агымдагы елны күзәтелгән аномаль кыры һава торышы республика хуҗалыкларында үстерелгән уңышның күләменә тәэсир итми калмады әлбәттә. Уңыш узган елдагыдан 3 тапкырга кимрәк булды. Шуңа да карамастан авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре алдында торган төп бурыч баш санын саклап калу. Әлбәттә, бу җитештерелгән азык-төлек продукциясенең сыйфатында чагылыш табарга тиеш түгел. Моның өчен вакытында прививкалар ясалу, мал азыгын шартына туры китереп әзерләү мөһим. Әлбәттә, мал туар артыннан дөрес тәрбиядә булырга тиеш. Сыерларны ясалма орлыкландыру, бузаутугач та рационны белгечләр билгеләнгәннән тайып алмый үтәү шарт. Бүген моның өчен барлык мөмкинлекләр дә бар. Мисал өчен икътисады, терлекчелек белән бәйле Зәй, Токарликов исемендәге хуҗалыкларда ясалма сөткә күчкәннәр. Чөнки бу икътисади яктан отышлы икәнен күптән күрсәтте. Шул сәптән заманча технологиялар куллануда. Бүген видео күзәтү системасы булган хуҗалыклар районда бармак белән генә санарлык. Ә бит бу гадәттән тыш хәлләрне булдырмый калуга булган очракта да кайнар издән барында хәл итәргә менә дигән җирлек. Набор за техник непосредственно, за фермы, которые занимаются составлением рациона. Совместно район белән бергә эшләгәч, без тигә күрә без каядыр нидер недостача бар икәнен, шуны стараемся восполнять дигәндә. Шуңа күрә быелгы көндә Аллаһка шөкер тигә по сравнению с прошлым годом безнең быелгы көндә 158% это приплод, 134% это у нас привес идет. И я думаю, что это Аллаһка шөкер хороший результат. Әлмәт районы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Фәнис Шәрәфиев сүзләренчә, 2020 ел белән чагыштырганда, 2021 елда мөгезле эре терлекнең 1184 башка кимүе күзәтелә. Шул исәптән сыерлар 357 башка кимегән. Бу ярыш хуҗалыкларында терлекчелек эшчәнлеген туктату һәм Токарликов исемендәге хуҗалыкта лейкозлы баш санын киметү белән бәйле. Бу үрчен күрсәткечләренә тәэсир итми калмаган. Ә менә бер сыерга уртача савым арткан һәм узган ел белән чагыштырганда 32% тәшкил итә. Бүген район хуҗалыкларында
малларны милли системада теркәү бара. Кагыйдә буларак, мал-туар махсус чиплаштырылган һәм һәрберенә индивидуаль бирка тагылган булырга тиеш. Шулай итеп, терлекнең һәрбере туу белән үк уникаль ID кодка ия була. Аның номеры 25 ел буе кабатланмаска хокуклы. Әлеге код ярдәмендә терлек турында иң тулы мәгълүмат саклана һәм мисал өчен сугымга озатылгач та ит продуктларының сыйфаты хакында фикер йөртергә була дигән сүз. Радифа Нагманова, Алия Бәйрәмалова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакытта Алуч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы гаилә фермаларын үстерүгә грантлар бирү өчен конкурс нигезендә сайлап алуга документлар кабул итә башлаган. Документлар һәм гаризалар 2022 елның 24 январыннан 22 февралена кадәр Казан шәһәре Федосеев урамы 36 йорт 3 кат 309 кабинетта 3 көннәрендә 9 сәгатьтән 16 сәгатькә кадәр кабул ителә. Грант бирү тәртибе һәм документлар турында мәгълүмат министрлыкның рәсми сайтында урнаштырылган. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирдә. То есть я смотрю, какие методы работают в нашем городе, а какие не работают. Мин булган шәһәр иртәгә калабызда яңа проект башлана. Никто не ожидал, что я выберу именно этот бокс, именно этот спорт. Саклый да, ныгыта да Әлмәт кызлары бокста. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. 21 январда калабызда Мин булган шәһәр исемле беренче театр лабораториясе проекты старт алачак. Аны Татнефть хәйрия фонды Әлмәт театр дәүләт драма театры белән берлектә гамәлгә куя. Проект идеясе авторы һәм продюсеры якташыбыз Эльвира Галиева. Театр лабораториясенең максаты иҗат белән сугарылган мәдәни тирәлек булдыру һәм шәһәр халкының үз калалары турында сөйләтү. Эльвира Россия театр сәнгате институты магистратурасында белем ала, биредә укырга аны Татнефть компаниясе юнәлтә. Институтта Мейерхольд исемендәге үзәк белән партнерлыкта инклюзив театр юнәлеше белгечләрен әзерләү магистратурасы эшли. И мне хотелось бы сделать такой первый шаг, изучить город, пространство города, какие здесь люди, какие у них увлечения. То есть я здесь жила 5 лет, и я не совсем, например, знаю портрет города, и мне сейчас хотелось бы использовать эту методику театра «Горожан» как метод изучения города. Укуын тәмамлаган Эльвира Әлмәткә кайтып социомәдәни проектлар буенча эшләргә җыена. Һәм әлеге театр лабораториясе социаль театр мәктәбенә беренче адым булып тора да. Бүген проектта катнашучы 25 кеше сайлап алынган. Алар белән эш бу җомга көн кич белән Әлмәт театрында башланачак. Бер атна дәвамында эш нәтиҗәсендә гап-гади әлмәтлеләр сәхнәдә калабызга бәйле тамаша әзерләп тамашачыга тәкъдим итәргә тиеш. 21 числа на открытие это будет в пространстве театра, и они увидят свои готовые домашние задания. Такая будет инсталляция о городе. Вот, немножко расскажу. И жители узнают свои работы. Шул ук кичне 16 сәгатьтә лабораторияны оештыручылар һәм аңа теләктәшлек белдерүчеләр матбугат конференциясендә очрашачак. Команда предлагаем инструменты. Это будут упражнения, разговоры, театральные практики. В течение 7 дней мы будем вместе с жителями в этом вариться, так скажем. И вот на 8-й день у нас уже появится такой показ, коллективное высказывание, показ спектакля. Вот, ну то есть мы не в 8-й день это как бы сделаем этот показ, у нас в процессе будет уже создаваться спектакль. Радифа Нагманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Алуч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт Акбүре көрәш федерациясе командасы Казанда узган Манзара спорт музыка бәйгесеннән җиңү алып кайтты. Нәтиҗәдә безнекеләр абсолют батыр булып чираттагы тапкыр үзләренең көчлелеген ассызыклады. Казанда Акбарс көрәш сараенда Манзара 2022 спорт музыка премиясе җиңүчеләре билгеле булды. Бу турнирда Башкортстан, Татарстаннан көчле көрәшләр җыелган иде. Көрәшләр 65, 75, 130 кг авырлык үлчәүләрендә бил алышты. Икенче ел рәттән турнирның абсолют батыры булып Әлмәт спортчысы Радик Саляхов танылды. 65 кг авырлык категориясендә егетләр арасында безнең көрәшче Рафаэль Хасаншин иң яхшысы булып танылган. Әлмәт командасының тагын бер вәкиле Рафаэль Калимуллин икенче урынны алды. Манзара музыкаль премиясе Гонг ТВ спорт музыкаль интернет-канал тарафынан үткәрелә торган проект. Бу ел башында үткәрелә торган иң мөһим һәм масштаблы вакыйга. 2015 елда үткәрелә башлаган Манзара премиясе 2018 елдан инде зур шоуга әверелә. Премиягә нигез салучы продюсер, танылган журналист, көрәшче Айдар Шаймарданов. Инде күп еллар милли көрәшне үстергә үз өлешен кертә. Премияның максаты беренче чиратта милли спорт төре булган көрәшне үстергә ярдәм итү. Алсу Амирова, Рамиля Хәмидуллина, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Біреулер кілемде бил алышса, икенчеләре йодрык уйната. Әлмәт туташлары егетләрдән калышмый бокс белән шөгыльләнә башлаган. Шуларның берсе белән без дә танышып кайттык. Рәзилә Аминева 13 яшь, 5-6 яшьтә кыз йөзү белән шөгыльләнә. 3-4 сыйныфта укганда бадминтон уйный. Быелдан исә яңа уку елы башлану белән бокска йөри башлаган. В общем-то, я не совсем много занимаюсь, полгода. И никто не ожидал, что я выберу именно этот именно этот спорт, потому что раньше я занималась разными вещами и не думала вообще о единоборстве. И вот так что-то случилось, произошло, что я именно выбрала бокс. Рәзиләнең әтиен исе туганнары 13 яшьлек кыз баланың бокс белән шөгыльләнә башлауына гаҗәпләнсә дә каршы булмый. У меня брат занимается боксом, точнее занимался несколько лет, и я даже не то, что то, что он занимается, и я пошла на это, даже не знаю, как это объяснить, просто так получилось, что именно из всех остальных, чем я занималась, получается, плавание, бадминтон, я решила пойти на это. Кыз бокска килгәнгә үкенми, бик яратып йөри. Самооборона буларак та алга таба спортчы һәм тренер карьерасы кору өчен дә бокс шәп ди ул. В дальнейшем я именно даже, можно сказать, профессию начать, можно сказать, карьеру боксера, а потом уже продолжать идти на тренера. Вот, и в общем, мне кажется, бокс это самый лучший спорт. Һәркем үзенә ошаган спортны сайлый. Минем өчен бокс иң яхшы спорт төре ди Рәзилә. Ярты елга якын шөгыльләнүче 13 яшьлек кызның бокста беренче нәтиҗәләре дә бар. В декабре я поехала на первенство чемпионат по боксу в Татарстане, выиграла первое место. Это мои первые достижения, и также меня пригласили на ПФО. Получается, в феврале уже летим. Бокс буенча республика ярышларында беренче урын алган Рәзиләне февраль айында Идел буе федераль округы беренчелеге көтә. Характер и вообще телосложение, все это меняется абсолютно, и здоровье, это все в хорошую сторону. Конечно, многие говорят, что бокс это для более мужской вид спорта, но мне кажется, нету таких ролей, мужских и женских. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Олия Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.